Эфирден алқылар вақты студияда Алсын Риева исәмісіз. Бүгінгі шағылышның түп темалары. Мында проблема артынан проблема бара. Мында үлән зур биек болса, мында колодец, оның инде қопқашы ватылған. Мында боғалар площадкасы һәм боғалар әлеге минуттарда уйнап йөриләр. Билден үлән, су ағыза тұрған түбе, бүжеклер белән күршелек. Күп фатирлы йортта яшәүчеләр идарәче компанияның эшсезлегенә зарлана. Мен яңа достар таптым үземә. Көп достар бар мында. Мен мында уйнайм көп. Мен мында бик нык ошый. Ұзаққа жетерлік көңілі тәсирләр. Әлмәт районы авыллары мәдәният йортларында көндізгі лагерьлар эшләрен дәвам итә. Это на самом деле заряжает, это учит в первую очередь, настраивает на какой-то позитив. Урам театрлары артистлары ұсталықта үсә. Иртәгә Қаракөз фестивалі башлана. Узанатында шарлауқлы буаларда балықлардың көпләп үлуі тіркәлген иде. Сәбәпне ашыклау буенча экологлар эш башлады. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Илнур Фәсхетдинов сүзләренчә, бүген дә бу мәсьәлә шәһәр администрациясенең даими контролендә кала. Атна башыннан су өслеген чистарту берничә көн дәвам итә. Экология белгечләре суны чистарта торган сыйыклык та кулланалар. В Юго-Восточном управлении Министерства экологии у нас проведено обследование водоемов. Экология министрлыгының көньяк көнчыгыш идарәсе сулыкларны тикшерде. Кислород микъдарының критик кимеүе, шулай ук органик матдәләрнең шактый артуы теркәлгән. Мондый сулыкларда һаваның югары температурасы, ел саен су алмашуның начар булуы шуны нәтиҗәләргә китерә. 13 июльдә үткәрелгән кабат тикшерү кислород дәрәҗәсенең артуын, әмма түбән тамгаларда калуын күрсәтте. Тикшерү вакытында санкцияләнмәгән пычрак агызу очраклары табылмады. Хәзерге вакытта су пробаларын чираттагы тикшерүләр алып барыла. Сулыкның торышында уңай динамика күзәтелә. Содержание кислорода немного повышается, но до сих пор остается на, скажем, низких отметках. На момент осмотра несанкционированных сбросов не обнаружено. В настоящее время проводятся очередные исследования проб воды. Ленин урамындағы 135-ші йортта яшәүчеләр безнең телекомпанияга ярдәм сорап мөрәҗәгать иттеләр. Аларның уртак йортларында тәртип юк. Идарәче оешма хезмәткәрләре аларны ишетмәгәч, яшәүчеләр безнең сюжет аша шишелмәгән низакка нокта куярга булганнар. Ни өчен коммуналь хезмәтләр хуҗаларының гаризаларын соңга сукмыйлар һәм үз эшләрен бөтенләй үтәмиләр. Тулырак киләсе минутларда. Ленин урамындагы бу ишек алды шәһәр эчендәге территория түгел, шәһәр читендәге ташландык буш урынны хәтерләтә. Подъезд бусагасын үтүгә борынга дым һәм чирек исе килә. Подъездда озак еллар ремонт ясалмаган, ләкин ул әле төп проблема түгел. Өй түбәсе яраксыз хәлгә килгән. Һәр яңгыр вакытында су подъезд стеналары буйлап электр калканнарын тутырып янгын куркынычы тудыра. Топит с крыши. Башта түбәдән йорт эченә үтеп керә, аннары су фатирларга йөгерә. Быел кухня тулды су белән. Идарәче оешма хезмәткәрләре килеп акт төзеп китте, ләкин компенсация темасы кузгатылмады. Все стены обои, потолок обои. Пришли, вроде акт составили, а по счет компенсации никакой речи нет. Озак еллар йортта дым булу аркасында подъездда яшәүчеләр таракан, хәтта тышканнар барлыгын әйтә. Из-за того, что затоплены подвальные помещения, Подвал су астында калганлыктан анда трубалар начар хәлдә. Тулысынча капиталь ремонт, трубаларны тулысынча алыштыру таләп ителә. Шуңа күрә подвалны су басты. Фатирларда канализация тараканнары 5-10 см тышканнар фатирларда. Бернинди санитар эшкәртү юк бит безнең йортта. канализационные тараканы 5-10 сантиметровые, то есть с учетом усов длинные, страшные. Мыши в квартирах, то есть это никакой санитарной обработки никакой не производят. Яшәүчеләр исәп-хисапны ой саен ясый, ләкин Алсу идарәче компаниясе хезмәтләрен үтәми. Людмила Марухина бу йортта 20 елдан артык яши. Бу еллар эчендә мондый тәртипсезлектән ул инде арыган. Управляющая компания не справляется со своими обязанностями.
Идарәче оешма үз бурычларын үти алмый, алар безнең акчаны кая сарыф итәләр билгесез. 22 ел эчендә бер ремонт эше үткәрмәделәр. 10нчы катта күпчелек кешеләрнең түбәләре ага. Су хәтта аскы катларга да барып җитә. Көчле яңгырлар булганда мин 9нчы катта яшим, подъездыбызда 4нче катка кадәр су агып төшә. Я вот сама живу на 9 этаже. Вода текла у нас с 10 по, наверное, по 4 этаж в нашем подъезде. Ленин урамы 135-нче йортта яшәүчеләр әйтүенчә, әле шушы участокта үлән быел әле бер тапкырда киселмәгән. Монда проблема артыннан проблема бара. Монда үлән зур биек булса, монда колодец, аның инде капкачы ватылган. Ә монда балалар площадкасы һәм балалар әлеге минутларда уйнап йөриләр. Җирле халык балалар белән уйнарга чыгу зур проблема дип сөйләде. Җәйнең нәкъ яртысы үтте, ә бу территориядә чабучы һаман юк. Күп катлы йортта бик күп яшь гаиләләр яши. Шуңа күрә мәйданчыкта балалар аз түгел. Ләкин алар өчен шартлар юк. Кешеләрнең түземлеге беткән. Йортта яшәүче актив халык инде торак инспекциясенә һәм прокуратурага коллектив гаризалар әзерли. Безнең төшерү төркеме Алсу идарәче компаниясендә яшәүчеләрнең сорауларына җавап алырга тырышты. Ләкин безгә җавап бирергә теләмәделәр. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңа Карвакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Авылда җәй 2026. Әлмәт районында шундый исем астында уникаль проект старт алды. Муниципалитет тарихында беренче тапкыр авыл мәдәният йортлары базасында көндезге лагерьлар ачылды. Мәдәният идарәсе тарафыннан оештырылган инициатива июль айында башлана һәм 2 дистә торак пунктны үз эченә ала. Тойсуган авылында спорт, иҗат һәм патриотизмны берләштергән яңа ял форматын без дә күреп кайттык. Проектның төп максаты балаларга каникулларда шөгыль табуына түгел, ә вакытларын кызыклы, актив һәм файдалы итеп уздыру. Параллель рәвештә авылның эчке туризмын һәм мәдәни потенциалын үстерү мөмкинлеге бирү. Бүген Тойсуган мәдәният йортында оештырылган көндезге лагерьга 30дан артык бала йөри. Бу бердә яшәүче балаларына түгел, Изел Гечти һәр елны җәй көне Төркиядән әбисе һәм бабасы янына Тойсуганга кунакка кайта. Лагерь турында белгәч, җирле традицияләр белән якыннанрак танышырга уйлый. Мен яңа дуслар таптым үземә. Күп дуслар бар монда. Мин монда уйнайм күп. Мен монда бик нык ошый. Сургуттан килгән туганнар да әби-бабайларның туган авылларындагы актив ялга кушыла. Авыллары төрле булуга карамастан, һәрберсе күңеленә хуш килгән шөгыль таба. Мне здесь очень весело, я нашла много друзей. Мы каждый день играем в бадминтон, в теннис. И много чего, всяких поделок, рисуем. Нам очень весело. Вначале мы сомневались. Бу проект турында ишеткәч башта балалар килерме, кызыксындырып булырмы дип борчылдык. Хәзер бит күбесе буш вакытларын телефоннарда уздыра. Әлеге сыман тере аралашу юк. Тик юкка кайгырганбыз. Беренче көнне үк 30 бала килде. Без бик шатландык һәм программаны җентекләп уйлап төздек. У нас пришло около 30 человек. Мы были очень-очень рады. Смена программасы төп 4 юнәлешне үз эченә ала. Спорт блогына көндәлек эстафеталар, саф һавада хәрәкәтчән уеннар, тизлек һәм координация ярышлары керә. Шәхси куркынычсызлыкка аңлы мөнәсәбәт формалаштыруга да аерым игътибар бирәләр. Тарихи сәгатьләр һәм фильмнар карау актив уза. Иҗат остаханәләре вакытында балалар пластилинография, клексография, буяуны һәм автор шәмнәре ясауны үзләштерәләр. Икенче тапкыр инде лагерьга иҗади остаханә белән Габдрахман туган якны өйрәнү музее хезмәткәрләре килә. Бұл мастер-класс балаларына фантазиясын үстерергә бик зур файда китерә. Аларның менә гомумән рәсем сәнгатенә мәхәббәт уятырга ярдәм итә. Балаларны бергә эшләргә өйрәтә. Балалар яңа күнекмәләр үзләштергән арада аларның әбиләре дә лагерь тормышына кушыла. Оныкларын көткән арада бадминтон, теннис уйныйлар, остаханәләрдә булышалар. Минем 12 яшьлек онығым йөрий, бик теләп йөрий. Чөнки менә шулай урамнарга чыгып, бергә уйныйлар, бергә бик канәгать булып, бик риза булып кайта инде ул. Икенче көнне дә барасыңмысың дип торганда, юк, бармыйм дип беркайчан да әйтмәде менә шу көнгә хәтле. Бу проектны оештырганга без инде бик шат. Балалар бик рәхәтләнеп йөриләр, аларга ошый. Көне буена иптәшләре белән урамга уйнарга чыгалар. Үз куллары белән уенчыклар ясыйлар, рәсемнәр ясыйлар. Бер-берсе белән танышалар. Шәһәрдән бик күп балалар кайта бит, алар дуслар табалар.
Без бик шат шундай оештырганга. Жәйгі сезон 24 июльдә «Вместе было здорово» бергә рәхәт булды концерт программасы белән тәмамланачак. Ижат телендә рәхмәт әйтү. Шәһәр паркында Евгений Федоров исемендәге «Рәхмәт сезгә» дип исемләнгән ачык иҗат фестивале узды. Бу ел сайын үткәрелә торган чара иң яхшы авторларны һәм уникаль әсәрләрне иҗат итүчеләрне бер чарага җыя. Олса Әхмәтҗанова теманы дәвам итә. Евгений Федоров исемендәге әлеге фестиваль Әлмәттә инде 5-нче тапкыр уза. Евгений Федоров Әлмәттә яшәгән инвалид, ләкин ул бик талантлы һәм бик күп кенә текстлар авторы. Аяк-куллары йөрмәсә дә, ул бик талантлы кеше булган. Тешләре белән, авызы белән ул күп кенә текстлар язып калдырган. Чарада Евгений Федоровны укыткан укытучы да катнашты. Ул үз чиратында укучысының нинди көчле һәм үз максатына ирешүчән булуын әйтте. Елена Кириллова Евгенийны өенә барып укыта торган булган. Аның исемен йөртүче сәнгать бәйрәме төрле юнәлештәге авторларны берләштерде. Бүген фестивальнең иң дулкынландыргыч өлеше 8 номинация буенча җиңүчеләрне һәм призерларны тантаналы бүләкләү булды. Фестивальнең төп оештыручысы журналист, тәрҗемәче, Әлмәт шәһәрендә яшәүче Лилия Захретдинова. Алдым 97 заявка кабул иттек без 7 районнардан, Донецк республикадан да. Әлеге фестиваль физик мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен бик шундый күңелле, аларга яңадан тәргиш булып тора. Фестивальнең төп үзенчәлеге аның ачыклыгы. Россиянең 7 төбәгеннән 18 яшьтән алып кешеләр үзләрен, үз талантларын күрсәтә ала. Чын иҗат һәм илһам өчен яшь чикләре юк. Фестивальдә катнашучыларның берсе Елена Свиридова. Ул декоратив гамәли сәнгать номинациясендә 2нче урынны алды. Мин шигәргә яратам, алмаз мозаикасы белән шөгыльләнәм. Үзем тегүче булып эшлим. Миңа 33 яшь, гомумән эшләргә яратам мин. Нет, 33 года. Люблю работать. Фестивальнең яше әле 5 кенә булса да, ул катнашучыларның көтеп алынган вакыйгасы. Шуңа ел сайын катнашучыларның саны да, аларның осталыгы да арта, дип сөйләде оештыручылар. Бәйрәм тәмле төшке аш белән тәмамланды. Олса Әхмәтҗанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә урам театр артистлары өчен лаборатория эшли башлады. 4 көн дәвамында Татарстан һәм илнең башка төбәкләреннән килгән иҗади яшьләр Санкт-Петербургның легендар «Странствующие куклы господина Пежо» театры белгечләре белән эшли. Алар «Заповедие» исеме астында гаҗәеп дөнья тудырачак. Шәһәр урамнарына славян риваятләренең персонажлары гына түгел, татар риваятләренең чагылдырган геройлары да чыгачак. Әлеге иҗат киңлегендә безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Громче, фонарь. Вот. Хочется так, знаете, хочется. Актерлык лабораториясы проектына барлыгы 70-тән артык гариза килгән. Ләкин аларның 35-ен генә оештыручылар бу проектка алганнар. Катнашучыларның яшьләре төрле. Монда балалар да бар, олы яшьтәгеләр дә һәм яшьләр дә. Оештыручылар әйтүенчә, бу төрлелек алар өчен бик кирәк. У тебя будет ситуация, ты будешь такой маяк. Ты будешь стоять между кустов, чтобы люди туда... Монда гадәти сәхнә һәм театр пәрдәсе юк, бары тик чиста импровизация. Санкт-Петербургның «Странствующие куклы господина Пежо» театр режиссеры Анна Шишкина җитәкчелегендә Әлмәттә уникаль 4 көнлек интенсив бара. Монда төрле шәһәрләрдән яшь актерлар бергә «Заповедие» урам спектаклен кую өчен җыелдылар. Анна Напольских театр укытучысы. Аның сүзләре буенча, мондый проектларда катнашу алга таба профессиональ эшчәнлектә һәрвакыт үсеш бирә. Это для меня какая-то такая новая ветвь. Бу минем шәхси үсүем өчен ниндидер яңа тармак. Урам театры, импровизация, яңа кешеләр белән танышу һәм башка театрдагы хезмәттәшләр белән эшләү чыннан да дәрт бирә. Бу беренче чиратта күтәренке кәеф бирә. Людьми, коллегами из других театров, других коллективов. Это на самом деле заряжает, это
учит в первую очередь, настраивает на какой-то позитив. Лаборатория программасы минутларына шоқлы бүлінген. Иртеден теория һәм медоуыз онадан традицион киерінкілік культурасы турында лекциялар. Аннан соң практика һәм ижад. Барлық костюмнар төбәк өчен махсус ясала, дейіштірушылар. Салават Кашапов 7 ел дәвамында жеңіл қонатлар урам театр артисты булып эшли. Театр эшендә камиллеккә шик юк. Шуңа күрә урам театрын үстерүнең яңа юнәлешләре алар өчен һава күп мөһим ди ул. Интересно работать с актерами, которые тоже имеют свой опыт. Тәҗрибәле актерлар белән эшләү кызыклы, үзара алмашу барамында без үзебездә булган мәгълүматны бирәбез, бүлешәбез. Һәм мондый иҗади атмосфералы әсәр барлыкка килә. Анда һәркем яңалык белә һәм аның белән уртаклаша ала. Бу монда иң кадерле нәрсә. Что-то узнать новое и поделиться этим. Это самое ценное и самое драгоценное. Махсус әлмәт өчен оештыручылар эксклюзив татар блогын эшләгәннәр. Композитор Фроса Скотникованың үзенчәлекле музыкасы астында шәһәр урамнарында төрки фольклорының борынгы рухлары җанланачак. Алар арасында Зәнки бабай табигатының акыллы меценаты, Гамбар ана гаиләсенең якты яклаучысы, Тәкәббер, Бичура һәм Албастының караңгылык рухы. Алар славян, игошы, бука һәм шушуны белән бергә уйнаячак. С Альметьевским театром сотрудничаем давно. Без Әлмәт театры белән күптәннән эшлибез. Мин аларга режиссер буларак 4-5 спектакль куйдым. Аларның күбесе престижлы премияларга лаек булды. Санкт-Петербургның странствующий куклы господина Пежо һәм җиңел канатлар урам театры шундый яхшы хезмәттәшләр. Алар даими тәҗрибә уртаклашып торалар. Шуңа күрә без сезнең фестивальне кызыксынып карыйбыз. Җиңел канатлар урам театры узган ел катнашучылар саны буенча Санкт-Петербургның танылган Елагин парк урам театрын узып китте. Мин сезне моның белән котлыйм. Известный Санкт-Петербургский фестиваль уличных театров Елагин парк. Я вас с этим поздравляю. 4 көнлек марафон нәтиҗәләре әкиятләр авылы дигән зур урам спектакленә әвереләчәк. Проект финалында бу фантастик затларның барысы да Әлмәт урам театры белән бергә зур карнавал йөрешендә шәһәр урамнарына чыгачак. Буларның барысында 18 һәм 19 июльдә җиңел канатлар урам театры фестивалендә күрергә мөмкин. Алсу Ахмәтҗанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Hürmetli tamaşaçılarımız, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сіз ВКонтакте социаль шелтеріне кіріп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кешке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгінгі чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин буласыз.